Оқтанышта яшәүче хезмәт тыл ветераны Гөлбүләк Демиеваға 100 яшь тулды. Ул райондағы 6-нчы ғасыр яшьтәше. Район башлыгы ветеранға ил президентының котлау хатын үз исеменнән бүләк тапшырды. 100 яшьтә дә көләш, яқты йөзле, шат күңелле булып калуның серләре турында киләсе репортажда. Җитез, матур, ап-ак яулыклы әбекәйне күргәч, һич кенә дә 100 яшь димәссең. Гөлчәчәкләргә күмелеп, өй түрендә олуг юбилей белән котлаучыларга изге теләкләр генә теләп утырды Гөлбүләк әби. Алар буына илнең иң олы бүләгенә лаек. Üç abim soğuşa gitti, iptaşım soğuşa gitti. Zürtümle bu yamasından kaçmadım. Otlara yürütürdüm, traktör sabartalardım. O kışkın atmalarımı görme taşıdım. 10 ел элек сугыштан биек җиңү ялап кайткан иреннән тол калган әбигә яңа йорт төзеп бирәләр. Шул көннән башлап улы Мирхәт килене Хәлидә белән яңа нигездә яши ак әби. Ә соңгы вакытларда Актанышта кызы Гөлсәгыйдә, кияве Илгиз Санифова тәрбиясендә көн күрә. Әни ул табигатьне бик нык ярата, кешеләрне ярата, тормышны ярата һәм эшне бик нык сөйде. Ул бер минутта тик тормады. Әле бу соңгы елларда гына уже эшкә ярамый. Менә хәзер дә ул Идел буйларына төшеп, Идел буйларын карарга ярата. Әтисе вафатыннан соң 3 көн үткәч Иске Солтангыл авылында туа ул. Әнисе Гөлбүләк дип исем куша. Исеме җисеменә туры килә. Кешеләргә гомере буена шатлык кына өләшә. Гөлбүләк беренче хатыны вафат булган Хуҗи Әхмәт белән кавышканда ирнең 5 яшьлек улы да була. Аны ятимлектән оралап, әни җылысын бүләк итә яшь хатын. Гаиләне түгәрәкләп, бер артлы тагын 4 бала туа. Ул әйтәдер егел ни дип безгә. Кызым, үлсәм эшләп үлде дисәләр, мин үлерем, эшләп үсегез, эш сөючән булыгыз дип әйтә торган ие. Шуңа күрә без барыбыз да эш сөючән булып үстек. Колхозның бер эшеннән дә калмый. 14 яшеннән Гөлсафта. Терекләр карый печән чаба, басуда чүбутый. Лаек ялга чыккач, озак еллар колхоз ашханәсендә ипи сала. Авылдашларына мәҗлесләргә аш-су стәлләре әзерләшә, чәк-чәк пешерергә дә гел аны чакырганнар. Ә үзен 100 яше белән котларга төп нигезгә барлык балалары, оныклары, якын туганнары җыелды. Бергәләп дуга кылып, вәгазьләр тыңлап, Коръән ашыннан авыз иттеләр. Мин аларга сөйініп килә торган идем. Бүләктәйнең пешкән ризыгы, аның пешергән тәбикмәкләре, пешергән бәлешләре, авылда берәү дә алай итеп пешерми торгандыр. Шундый тәмле итеп ризык әзерли торган иде ул. Минем әтием белән бер туганнар алар. Әтиемнең сеңнесе. Инде минем әтием үлгәнгә дә 53 ел вакыт үтте. Менә мин үзем Лаеша районыннан кайттым. Минең инде якын, иң кадерле әниемнән дә кадерле апа инде без. Илсур Фәттахов тамыр хуҗалыгы исеменнән Гөлбүләк әбигә җылы юрган бүләк итте. Җирлекнең ветераннар советы рәисе Рафаил Зәйнуллин да истәлекле бүләге белән килгән иде. 100 яшәр әбинең шаулап узган гомер юлына сыклануларын әйттеләр. Фанис Мөхәммәтов, Ләйсән Газизова, Актаныш районы мәгълүмат үзәге.